21 ноябрьдә Шимбә ярминкәсе энергетик мәдәният сарае каршындагы үзгәртелгән мәйданда булды. Аның шәһәр үзәгендә узуын зәйлеләр көтеп алды. Иртәнге сәгать 7дә бирдә ярминкә гөрли иде инде. Ярминкәдә бигеш, югары пәнәче 4 мунча кадер авыл җирлекләре, шәхси ярдәмче хуҗалыклары, фермерлар Николай Карташов, Владимир Ионов, Василий Рафаилов һәм башкалар актив катнашты. Сатуда сыер, дуңгыз, кош ите, ит, ярым фабрикатлары, казылык һәм кондитер әйберләре, сөт продукциясе, яшелчәләр, шикәр комы сатылды. Шулай итеп, азык-төлек ассортименты киң, бәяләр дә кулай иде. Без бүген сөт, эремчек, йомыркалар, туңмай, суган, барлык әйберне халык өчен кирәкле барлык әйберләрне алып килдек. Халык агропромпарк караганда монда күбрәк йөри. Үзәктә халык күбрәк йөри. Без инде иртүк сәгать 7дә bütün товарларыбызны урнаштырып, халыкны көтеп торабыз. Аллага шөкер, халык бик күп йөри, бик рәхмәт халыкка. Безнең товарларыбызны саталар. Безнең барлык әйберләребездә үзебезнең хуҗалыктан алып килгән барлык әйберләр дә. Бирдә шулай ук ял итеп күңелашырга, уралашырга да мөмкин. Район мәдәният хезмәткәрләре көч белән концерт программасы оештырылды. Күп кеше уралашу, ял итү өчен үзәккә килүчән. Мы очень рады. Без пенсионерларга ярминкәне үзәктә узу уңайлы, урыны җайлы, якын, кышын бирегә чана тартып та килергә була. Кайырту ирекле волонтерлар хәрәкәте егет-кызлары ярминкәгә килүче өлкәннәргә сатып алган товарларын тукталышка яки машинага кадәр алып җиткергә ярдәм иттеләр. Бүген ярмарканың монда булуына бик шатмын. Бу олы кешеләр өчен бигрәк тә уңайлы. Бүген менә песок алдык. Волонтерлар миңа беренче тапкыр. Мин бик сөенәм аларга, бик зур рәхмәт. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Традиция буенча ярминкәдә тәкъдим ителгән продукциянең сыйфатын һәм ассортиментын район башлыгы Разиф Кәримов бәяләп, сатучылар һәм сатып алучылар белән аралашты. Алар фикерләрен тыңлады. Рәзимә Кашапова, Денис Сипатов, Татарстан хәбәрләре.